Шибәрлеге хуштан яздыра. Аны Америкага шакыралар. Аның сәхнә күлмәкләре гауга уята. Ул клипларын бар тик Мәскәү белгечләре белән генә төшерә. Бәлки шуңа да җырлары да башка төрле яңгырыйдыр. Шушы башка җырчы, курчак сыман Шибәр ханым бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Серләрен ачар микән? Хәзер беләбез. Рәхим итегез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бездә бүген кунакта популяр эстрада җырчысы Айлин. Хәерле көн, кадерле кунагыбыз. Исәнмесез, исәнме Ильяс? Сез бүген кояш сыман балкып утырасыз, сокланмаска мөмкин түгел. Рәхмәт. Бер вакыт шундый хәбәр таралды, Айлинне Голливудка кинога төшәргә чакыралар икән дигән. Кинога төшәргә бит, Голливудка. Никадәр сезнең өчен гаҗәп көтелмәгән хәл булды бу. Әйе, дөрес, ул көтелмәгән иде. Бер ел элек минем анда продюсер Мурат Абдулманов иде. Һәм ул бик дус, Лос-Анджелеста аның бер яхшы дусы Владимир Кубышкин продюсер булып эшли. Һәм ул аңа барып, үз вакытында танышкан иде бер режиссер белән, Дэвид Харрисон белән. Һәм Владимир Кубышкин шалтыратып әйтә, менә фильм төшергә әзерләнәбез, кастинг игълан ителгән. Һәм Мурат миңа әйтә, ничек үзеңне саныйсың, сынап карасың киләме актриса буларак? Мурат кино төшермәкче булып йөргән иде тагын продюсердан өстән. Һәм мин әйтәм, кызык, нинди образда, минем шунда кызыксыну нык туды, һәм мин уйлана башладым, инглиз телемне үсештерә башладым бит инде, сөйләшә башладым. Мин әйтәм, нинди образ кирәк, нинди, менә Мурат әйтә, нинди күңелеңнән чыга, шул образда син чыгарга тиешсең. Мин менә шундый хыяллар белән яши башладым. Без виза юллый башладык, һәм юлга чыгарга җыенган идек. Менә шул пандемияга була, юлларыбыз кызганычка каршы бикләнде. Әмма ләкин күңелдә минем шул хыял төпләнә. Яши, әйе. Һәм менә миңа язган булса, мин уйлыйм, ул тормышка ашачак. Булыр әле Аллаһым бирсә, шулмагыз әлбәттә. Сезне тамашачы җырчы буларак кына белсә дә, ләкин әле юлыгызның иң башында сез педагогика институты тәмамлаган инглиз теле укытучысы да икән. Инглиз теле, чит тел буларак сезгә бүгенге көндә ярдәмгә киләме? Әйе, минем әти-әниләрем миндә чит телләргә сәләтемне һәм мәхәббәтемне күреп, мине чит телләр факультетына керергә әйдәделәр. Һәм алар өчен инглиз теле укытучысы дәрәҗәле һөнәр итеп тоелды. Бәләкәйдән мин театраль түңәрәккә, җыр түңәрәгенә, тагында мин бию белән шөгыльләндем бит әле. 2нче сыйныфтан алып 9нчы сыйныфка кадәр мин биеп йөрдем, латиноамериканский бальный танец. Минем беренче урыннарым булды, минем партнерым бар иде, матур-матур күлмәкләр әнием тегә иде. Чит телләр факультетында укыганда мин бит инде йырлап биеп уйнап йөрдем, чөнки укытучы һөнәре ул артист сыман балалар алдында шулай ук аларга матур итеп җиткерер өчен уйнарга кирәк бит инде. Минем яхшы килеп чыга иде, мин әйтәм, мактанмыйм. Мин ярата идем ул һөнәрне, мин балаларны ярата идем, алар мине Аллага шөкер ярата иде. Әмма ләкин тамамлагач, минем күңелем сәнгатькә тартылды. Һәм шундый
ниндидер уйлар кичерде, мин хәзер укып чыкмасам, мин жәлләячәкмен гомер буена дип кереп, һәм укырга кергәч, син килеп чыкмый дип әйттеләр, чөнки син уже холкың төпләнгән һәм сиңа укырга сәнгатьтә кыен булачак дип киртәләр мине. Кемнәр әйтте соң монда яман сүзләр? Фортуна Касимовна. Бу мөгаллимәгез буладыр. Әйе, Фортуна Касимовна, мин әйтәм, я чистый лист. Минем барысы да кулдан киләчәк. Ул әйтә, син кире менә теге баласыман була аласыңмы? Мин әйтәм, була алам. Һәм бу минем өчен тагын да этәргеч көч бирде һәм миңа шуны кичерәсем килде. Үземдә менә ничектер мин дәлилләргә теләдем, мин үземә дәлилләргә теләдем беренчедән. Сез шул театр дөньясына бар күңелегез белән шундыгыз килеп чыга. Шундым, мин шул хәтле театр дөньясын яраттым. Менә мин бәләкәйдән театрга баргач, спектакль карап утырганда мин ничек ятлыйлар икән, ничек шул сүзләрне онытмыйча шулай бирелеп уйныйлар икән, шул хәтле миңа ул ниндидер Җитә алмаслык бер югарылык бәлки. Бер югарылык иде. Һәм менә үскәч мин яратам икән. Кыйммәтләр аша үтәргә һәм мин әйтәм, минем кулдан килергә тиеш дип кердем һәм Аллага шөкер, минем төп рольләр булды. Мин аларны яратып уйнадым һәм мин бик олуг итеп рәхмәтлемен укытучыларыма. Барысы да юкка булмаган. Юкка булмаган. Сез безнең каршыда утырасыз. Әйе. Килеп чыккан бит эшләре. Һәм минемчә, һәр кешенең үз йолдыз вакыты бар. Әйе, һәм менә һәм аны шул вакытны көтеп алып, әзер булып яшәргә тиеш һәр кеше. Ул бит инде сәнгатьтә генә түгел, ул менә тормышта һәр кешенең үз йолдыз сәгате вакыты була дип уйлыйм мин. Менә хәзер мин шул вакытның, сәгатьләрнең ләззәтен тоям. Җитте ул инде хәзер. Мин бәхетлемен. Мин әле менә әзер булып пешкәнмен. Бу мөһиме. Иң мөһиме сез бәхетле булу мөмкин. Аңлатуы мөмкин түгел, тартылуның серле көчен таяна сизгәр күңел, бәхетеңне тик таный бел, ашык һәр чак янарыма атылган ак йолдыз төсле, тойма укан төсле хисне. Син бит минем метеорит, син бит минем метеорит, мин магнит. Һавадагы йолдызларда атылалар, җиргә җаннар җанга тартылалар, булар өчен бергә. Һавадагы йолдызларда атылалар, җиргә җаннар җанга тартылалар, булар өчен бергә. Яратсаң килеп җит, сөю бит магнит. Ни өчен сезгә фахишәләр ролен бирәләр иде? Менә искә төшерәм. Беренче курста башта бит инде хайваннар дөньясын үттек. Укытучыбыз образлар тарата башлады. Мин бит инде татар театрына килгән укучы, талип, үземне Галябану яки Зәңгәр шәлдә күреп килдем бит инде. Үземне әзерләдем, нинди хатын, татар хатын кызлары, сыйфатлары нинди булырга тиеш, шуны камилләштереп, уйлап йөргәндә, миңа Фортуна Касимовна фахиша ролен бирде. Мин шунда шаккаттым, мин әзер түгел идем. Ниләр кичердегез? Мин кичердем, мин әйтәм, хәзер миңа амплуа шулай ярлык
Тагып куялар. тагып куялар да, һәм мине Галиябануга алмыйлар. Мин шундый төп рольләрне уйныйсым килгән иде. Борчылдыгызмы? Мин борчылдым. Уялып та куйдыгызмы? Татар Мин- кызы бит. Әйе, татар кызы, татар театры. Әйе. Мин борчылдым, мин калдым дәрестән соң, мин әйтәм, нишләп, менә Нишләп укыйшы? Минем башыма сыймый. Ул әйтте, син нык тыйна, күзеңне тотасың, нык әдәпле итеп, сиңа ачылырга кирәк, һәм кирәкле актриса булырга теләсәң, син төрле яклы булырга тиешсең, һәм дөресен әйткәндә, шундый образны хыялланалар хатыннар. Син нишләп шулай борчыласың дип миңа аңлатты. Һәм миңа шундый образлар бирә башладылар. Сәхнәгә чыгар алдыннан сез ирегездән рөхсәт алгансыз. Бу ниндидер бер сезнең хатын буларак башкарылган җаваплы адымыгыз идеме? Әллә ниндидер бер вәгъдәгез булдымы? Ничек килеп чыкты? Дөресен әйткәндә, мин тормыш иптәшем белән очрашканда, мин театрда эшли идем анда. Ләкин ул шундый беренче күрүдән гашыйк булды да, миңа тәкъдим ясады кияүгә чыгарга. Сез Мин әйтәм, мин театрда эшли башладым бит инде, Рус академия драма театрында, Уфа шәһәрендә. Ул әйтә, калдыр театрыңны, мин хәлле кеше, мин сиңа барысында барлык теләгеңне тормышка аштыра алган кеше, ди, миңа бәбиләр топ, шуннар мин сиңа ярдәм итермен диде. шулай да театр һәм кияүгә чыгу, син кияүгә чыгу. Әйе, чөнки хатын-кыз бәхете барыбер әни булуда, хатын-кыз булуда бит инде. Һәм мин килешәм, мин дә шул ук фикердәмен. Бик авыр булдымы бу сайлау үзегездә менә? Ичке дөньягызда театр һәм гаилә. Җиңел бирелдеме? Әллә шул дусларыгызның киңәшен генә тыңлап кияүгә чыгу Юк, булдымы? ничектер минем яшемә карап, мин ничектер аңладым, мин әзермен әни булырга. Һәм шул вакытта мин театрны ничектер җиңел калдырдым. Һәм гаилә тормышына күмелдем бит инде. Минем тормыш иптәшем тизрәк бәбиләр топ бер атлы таптырды. Алар үсә төшкәч, теге самостоятельный Мөстәкыйлгә үрелделәр инде. мөстәкилгә үрелеп, балалар бакчасына, мәктәпкә төшеп, менә шунда мин ничектер сусаганмын икән, иҗатка аңладым шуны. Башта ул риза иде минем иҗат белән шөгыльләнүемә. Ләкин вакыт үтә баргач, ул көнләшә башлады. Тамашачыларыгыз инде име? Әйе, тамашачылар күбәя башлады, күп итеп язалар, теләкләр, матур сүзләр язалар, комплиментлар. Ул бит хатын-кызга Бик мөһим. бит инде мөһим, шул игътибар бит инде. Шуннан ул бит инде башта җырлама бүтән, өйдә утыр диде. Мин тыңламыйм бит инде. Үз сүзле кеше. Мин сүзле кеше. Шуннан ул әйтә башлады. Тагын чыгыш ясасаң, мин кредитный картаңны биклим диде. Шулай ук моны. Шулай. Шуңа ук барып җитте. Мине чакыра башладылар чыгыш ясарга. Әйе, һәм мин ничектер очтым икенче шәһәргә чыгыш ясарга. Караса, минем картамны блокировать иткән. Бөтенләй. Бөтенләй. Һәм эшләдегез. Менә мин натальный карта ясыйм кешеләргә. Бу күрәзәчелекнең бер төреме? Ул миңа ярдәм итә, күрәзәчелек, Аллага шөкер. Һәм минем нәселдән бирелгән күрәзәчелек сыйфатлары натальный карта ясаганда ярдәм итә. Һәм менә беренчедән иҗат минем өчен тыелган җимеш. Төсле. Шундый киртәләр аша үтәм. Ләкин ул миңа тагын да көчлерәк булырга, мәгән шундый сыйфатлар тудырадыр. Сәхнәгә чыкканда сез әйткәнсез, балаларымны, гаиләмне тамашачыма күрсәтмәячәкмен. Бу сүзегез сезнең вәгъдәгез. Ни өчен шундый сүз әйттегез? Мин дөресен әйткәндә күрсәтми идем. Чөнки
Минемчә, менә шәхси тормыш ул шәхси булырга Булырга тиеш тиеш. иде. Әйе. Әмма ләкин мин бәбиләремне әз генә куя башладым. Күз тиюдән курыкмыйсыз? Күз тиюдән тфу-тфу курыкмыйм, чөнки мин бәбиләремә көндә бисмиллалар укыйм, сүрәләр укыйм. Ходай сакласын балаларымны, әлбәттә, начар күзләрдән, начар карашлардан, начар сүзләрдән бит инде тагын да. Менә барыбыз да без Ходай кулында, дөресен әйткәндә. Мин кешеләргә Аллага шөкер начарлык теләмим. Мин Ничек кабул итәсең, шуны чыгарасың бәлки. Әйе, нәрсә синнән исә, шул сиңа тартыла, Әйе, шул әйе. килә. Мин дә шул фикердәмен. Рәхмәт сезгә. Без инде шулай җылы әңгәмәбезнең беренче өлешен тамамлап, рекламада карап узык инде, яхшымы? Монда Ярар. шәйләребез дә бар иде, тәмләп алыйк. Әйе. әле. Бәйрәм кәефендә без Айлин белән әңгәмәне икенче өлешенә кайтабыз. Кабаттан хәерле көн. Исәнмесез. Барлык клипларыгызны да Мәскәүдә төшерәсез икән. Бар тик Мәскәүләр белән генә эшлисез. Анда яхшыракмы? Иҗатка килгәндә Татарстанда минем ниндидер яңалык, яңа сулыш кертергә теләкләрем зур иде. Һәм менә яңа аранжировщиклар белән, яңа композиторлар белән эшләргә теләгем туды. Һәм мин Мәскәүгә барып, продюсер Мәскәүдә яшәгәч, ул барысын да оештырды. Һәм яхшы аранжировщиклар белән эшләп алдык без. Һәм менә җырларыма килгәндә, минем ничектер яшь буынны да кызыксындырырга теләк туды. Олылар да актуаль аңлап минем җырларымны тыңласын дигән теләкләрем булган иде. Һәм мин шундый заманча стильдә җырлар ясадым. Әмма ләкин татар эстрадасы әлегә бик үк әзер булмады, минемчә. Миңа шулай тоелды. Менә олы поколение, олы буын минем җырларымны аңлап бетми. Сезнең үзегезнең дә теләгегез татар эстрадасын яхшырту булган. Әйе. Ни дәрәҗәдә ирештегез бу теләгегезгә? Гомумән ирештегезме әле? Мин уйлавымча, мин ирешәм, әкренләп. Әкренләп. Әйе. Барысы да вакыт белән беленер. Һәм минем продюсер музыкаль проектны ясаганда, без бит 18нче елда яздырдык, дөресен әйткәндә. Ул миңа менә вакыт үтә, алар аңлый башлыячаклар диде. Һәм минемчә, хәзер халык та үзгәрә. Ниндидер аларның көнкүрешләре дә үзгәрә. Яхшыра минемчә. Үсә, камилләшә, заманчалана. Ничектер минем иҗатыма килгәндә шундый репертуар да булырга тиеш, урынлы. Чөнки һәрбер тамашачыга үз башкаручы. Минемчә, барысына да ярап булмый. Чынлап та барысына да ярап булмый бугай шул. Әйе. Сезнең сәхнә күлмәкләрегез дә җәмәгатьчелектә зур бәхәсләр уята. Ул ачык күкрәкләр дисеңме, ачык аяклар гафу итегез. Әлбәттә моны авыл менталитеты бик аңлап та бетерә алмыйдыр. Шулай да нәрсә бәхәс уята монда сезнең фикергезчә? Менә образыма килгәндә, элекке борын буатлардан килгән бит инде хатын-кыз образы ниндидер бәяләре булган бит инде. Ул нинди хатын-кыз? Сыкландыргыч, илһамландыргыч, дәртләндергеч, шулай бит инде. Хатын-кызның кыйммәте Менә шунда. килешә. Шунда, әйе. Әйе, Һәм әйе. минем уйлавымча, ул безнең тамырларыбызга сеңеп, безгә хәтле шул информация җиткән. Һәм минемчә, хатын-кыз образы әлбәттә шундый булырга тиеш. Беренче, хатын-кызның билгеләнеше ул бу матур дөньяга
матурлык хисен таратырга бит инде, исәргә шул җылылык хисләрен, иратларыбызны илһамландырырга, дәртләндерергә, сокландырырга бит инде. Сәхнәдәге Айлин белән тормыштагы Айлин, ул ни дәрәҗәдә аерылалар? Алар икесе бер төрлеме, әллә алар гомумән көзгенең ике кырында басып торган ике кешеме? Хатын-кыз ул һәр вакыт төрле була. Серле була, дияр идем Серле әле. була. Әйе. Сезнең күзләрегезгә карап. Һәм мин үземнең табигатемә карап, мин дә төрле. Иде мин песидән алып, кыргый пантер була алам. Мин тормыш иптәшем белән уйныйм һәр вакыт. Ул һәр вакыт кайта да минем артымнан күзәтә. Бүген нинди кәефтә икәнмен. Балаларым белән әлбәттә мин аларны яхшы итеп тәрбия бирәсем килә. Менә ул бит инде кайсыдыр җирдә мин нык таләпчән, чөнки анда кирәк шундый булырга. Күбрәк мин инде җылы, сөйгән әни, бәбиләремне нык итеп яратам. Аларга әлбәттә ныклы сәламәтлек, киң ризык, озын бәхетле гомерләр генә телим. Һәр иртәдән алып, һәр вакыт. Насыйп булсын. Насыйп булсын. Айлин киләчәктә матурлык брендына да әйләнергә мөмкин. Бу юнәлештә инде эшләр башландымы? Бу нинди бренд, нинди матурлык нәрсә ул, теге матурлык бизәнгечләреме, әллә күлмәкләр булачакмы? Бу хакта да сөйләп китегез әле. Менә барысы да процесста, шуңа килгәндә, мин һәр вакыт укырга яратам. Менә мин әлегә курслар үттем вибрациялар турында. Шулаймы? Әйе, сүз. Һәм мин аларны, Аллаһым бирсә, укытырга телим. Заманалар үзгәрә, җир тизрәк әйләнә башлый, җир шары. Кешеләрнең вибрацион яшьлыклары җирнең яшьлыклары белән туры килергә тиеш. Менә халык үзгәрешләргә өлгерми. Һәм менә шундый курслар бар, ничек шул яшьлыкларны үзеңдә үстереп, үзеңә сеңдереп, шул яшьлыкларда яшәргә. Сезнеке тәңгәл киләме соң? Минеке хәзер килә. Хәзер килә инде. Әйе. Сез матур хатын-кыз, беренче чиратта, 3 бала анасы. Ничек барсыны да өлгерәсез? Сере бармы моның? Әлбәттә, серләре бик күп. Чөнки үзеннән үзе барысы да бирелми. Яшьне дә алдатып бик үк булмый. Менә безне бик күп хатын-кызлар да карыйлар да, тамашачыларыбыз. Алар да бик беләселәре киләдер бу сернең. Кайда соң аның сере? Матур да булырга, бөек ана да булырга. Беренчедән, һәр кешенең доминантасы башта туарга тиеш. Ниндидер тәртип булырга тиеш. Беренчедән, ул вакытында ятып, вакытында уянырга. Беренчесе. Икенчесе, нинди азык, дөрес файдалы азык тукланырга кирәк бит инде. Икенчесе, өченчесе, нинди уйлар белән яшисең. Һәм менә бүгенге катмарлы тормышта минем дә эшләрем бик күп. Мин хәзер төзү эшләрен алып барам, отделка эшләрен, йортның отделка эшләрен әле җитәклим. Минем дә эшләр көн дәвамында күп, әмма ләкин мин үземә ниндидер вакыт айрым сайлап алам да, мин шул вакытны ял итәм, кирәкле нәрсәләр укыйм. Үземә ниндидер релакс процедураларын оештырам. Шул вакытта мин башымнан кирәкмәгән уйларны алып ташлыйм. Һәм тик матурлык, тик дөрес хисләр белән үземне шул вакытта тутырам бит инде. Сез менә тапшыру алдыннан да менә шулай утырдыгыз. Бу ниндидер тынычлану алымы идеме? Ул сер. Сер. Әйе. Серле кеше. Менә сезгә карыйсың да инде, бар хыялларыгыз да чынга да ашкандыр кебек. Шулай да хыялларга һәр вакытта да урын бармы?
Айлин? Ой, мин дөресен әйткәндә бигрәк хыялый кеше. Һәм хыяллар миндә һәрвакыт күп. Минем тормыш иптәшем кайсы бер чакта тынычланасыңмы инде дип Димәк, читтән тыш күп була инде бу, күп кенә түгел. читтән тыш күп була. Әйе. Һәм минемчә хыялланырга кирәк. Чөнки ул дәрт көч бирә кешегә. Һәм хыялларым тормышка ашмаган күп әле. Мин аларга үземне әзерлим. Мин ничектер беләсезме, хыялларны телим дә җибәрергә кирәк аларны. Музыкада һәм тормышта бүген иң чынга ашсын дип көткән хыялыгыз ул нинди? Җырчы буларак Айлинның һәм хатын-кыз буларак Айлинның. Дөресен әйткәндә, миңа тегесе дә, монысы да кирәк. Чөнки миңа материаль яктан да аякта көчле басып торасым килә. Һәм инде күңелемнән туган барлык иҗади хисләремне дә халыкка җиткерәсем килә. Зур сольный концерт оештырасым бик килә, әмма ул кыйбатлы. Берәр кайчан тормышка ашыр дип уйлыйм. Әлбәттә, анда бик күп. Мин ышанам. Минем сольный программам башымда уйланылды. Вакытын гына көтәм. Вакыты килеп җиткәнен көтәм. Минем өченче ягым, мин нинди уйларым туа, мин үскән буынга да җиткерәсем килә. Ходай Тәгалә минем башыма керткән икән, илаһи, яхшы кирәкле уйлар, мин аны җиткерәсем килә. Сез бүген бәхетлеме, Айлин? Ой, мин нык бәхетле. Аллага шөкер, рәхмәт Ходаем Раббым. Мин бик рәхмәтлемен бу дөньяга, минем тормыш иптәшемә, минем балаларыма, минем тирә-яктагы туганнарыма, күршеләремә, халыкка. Минемчә, һәр көн безнең яшәгән һәр көн ул менә эчтәлекле, матур, ниндидер кирәкле, истәлекле булып үтсен дип телим. Һәм күбрәк кешеләр яхшы мөнәсәбәттә булуларын телим. Нәрсә генә булмасын дөньяда, менә минемчә кыенлыклар бирелә икән. Ул кыенлыклар шул кеше тагында камиллерәк булсын өчен дип бирелә минемчә. Менә шул кыенлыкларны бирелсә икән кешегә дөрес итеп кабул итүләрен телим беренчедән. Һәм менә аларны үтеп кеше үсә бит инде. Һәм минем теләкләрем халыкка, иратларга, менә минем өчен хатын-кыз ул матур ваза. Һәм шул вазаны матур хисләр белән, матур сүзләр, җылы сүзләр, сөю белән тутырсыннар. Һәм менә хатын-кыз үземнән чыгып беләм. Ирләрнең яхшы мөнәсәбәтләренә икеләтә рәхмәтлеләр һәм илһамландыралар, барлык күңелен бирәләр бит инде. Хатын-кызлар шулай бит инде. Иратлар, жәлләмәгез җылы сүзләрегезне, җылы хисләрегезне. Табигатьтә кояш бар бит инде. Һәр кешенең эчендә дә кояш бар. Менә мин тамашачыларга һәр кешенең шул кояшы якты итеп балкысын, нур чәчеп, җылылык хисләрен җиткерсеннәр. Шундый матур теләкләр булды. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз. Особый французский стиль, шик, качество и абсолютное внимание к каждой детали одежды. Все это в Капораль. Более 15 лет Капораль шьет женскую, мужскую, кажуальную и деним одежду для Европы, Азии и Индии. Теперь Капораль в России. Эксклюзивно представлен в Казань Молл по адресу Павлюхина, 91. Беренче карашка гына гади күренергә мөмкин ул Айлин. Шул кеше эчендә күпме хис кичерешләр, күпме бәхет һәм күпме хыяллар яшерелгән.
Ә без инде киләсе серләрне киләсе очрашуга калдырабыз. Бүгенгә сау булыгыз.